Бәйрәмнең никадәр зур дәрәҗәдә оештырылуын килгән кунакларның соллы исемлегеннән дә аңларга була. Нурлатның иң матур урыннарының берсе үзәк мәйданы тутырып килгән халыкның күплеге дә бәйрәмнең көтеп алынганлыгы хакында сөйли. Районның 85 еллыгы уңаеннан мактау кагазлары тапшырылганнан соң сүз дәрәҗәле кунакларга бирелде. Үз телевидениесе булган район бик бәхетле диде район башлыгы Рауль Кузюров, иң беренчеләрдән булып райондашларны һәм телевидение хезмәткәрләрен котлап. Мы все с радостью можем сказать, что у нас есть свое телевидение. Буквально вот какие-то 15 лет пролетели стремительно. Поэтому, пользуясь случаем, я пожелаю коллективу нашего телевидения новых творческих успехов. Они у нас молодцы, достигают новых высот. Всех новых вам успехов! Заманында Нурлат телевидениесен оештырган, хәзер исә Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Фатих Сибагатуллин Нурлат телевидениесенең халыкчанлыгын 15 ел дәвамында үз маркасын югары тотуына хуплавын белдерде. Нурлатское телевидение, они, как говорится, остались патриотами, работают, значит, на благо народа и освещают все насущные, значит, проблемы. Огромное вам спасибо за организацию. И так держать. Поздравляю с 15-летием. Коллективны котларга килгән ТАТ медиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры Фәрит Шагиәхметов исә Нурлат ТВның республика телевидениеләре арасында лидерлар сафында йөрүен ассызыклап, юбилейны район күләм бәйрәмгә әверелдерүләренә соклануын белдерде. Из 21 телерадиокомпании, которая работает в холдинге ТАТ медиа, Нурлатское телевидение занимает свою особую позицию, лидирующую позицию, является одним из самых крепких, как Фатих Сабанович сказал, самый преданный своему зрителю. И слоган, который сегодня выбран на праздник, он очень правильный. Мы показываем вас, посмотрите сегодня на нас. Посмотрите сегодня на то телевидение, которое вы имеете. Я вас уверяю, это огромное, большое богатство и достижение. Иметь телевидение в своем районе, которое показывает о вас, которое работает для вас, которое информирует вас объективно о том, что происходит на территории района и города. Шунда ук бер төркем телевидение хезмәткәрләре ТАТ медиа агентствосы акционерлык җәмгыятенең мактау грамоталарына ия булды. Бу көннән Нурлат телевидениесе шәхсән аның шул дәврдәге алыштыргысы җитәкчесе Резида Гиняева адресына котлау сүзләре күп яңгырады. Республиканың төрле район шәһәрләреннән килгән коллегаларыбыз да юбилей шатлыгын бүлешеп, бүләкләрен тапшырды. Киләчәктә дә шундый зур уңышларга ирешсеннәр дип, безнең Татарстанда булган башка телерадиокомпаниялар арасында беренчеләрдән булсын иде. Инде монда күп медиа динле Нурлат районы халкына барлык халыкларның күңелләрен күреп, барлык халыкның бөтен тарихлары, дини görüp, милли гадәтләрен шул телевидение аша күрсәтеп, радио аша тыңлатып, менә кеше монда шатланып яшәсен иде. Юбилей программасы концерт номерлары белән үрелеп барды. Бу көнне узак еллар Нурлат телевидениесендә эшләп килүче таныш булгыз һәм якташлар тапшырулары кунаклары сәхнә тотты. Республика йолдызлары, районыбызның үзешчән артистлары чыгышы һәркемнең күңеленә хуш килде. Желаю, как бы сказать, всем нурлатцам здоровья, счастья и также телевидению, чтобы они работали на благо нашего Нурлата. 15 лет нашему телевидению. Это здорово. И молодые кадры интересные. Невзирая на погоду, на все остальное вы здесь. Так что мы с вами. Нурлат ТВ, с праздником вас, вы молодцы. Әйе, безгә ни бары 15 кенә. Кеше гомере белән чагыштырсак, без әле мәктәптә бетермәдек. Алда яшьлекнең иң матур чагы. Һәм үзебезнең хезмәт юлын хөрмәтле тамашачыларыбыз сезнең белән үтәсебез килә. Инде бәйрәм чарасында адресыбызга күп кенә алкышлар, рәхмәт сүзләре әйтелгән икән. Димәк, без дөрес юнәлештә эшлибез дигән сүз. Sen